Нью-Йорк һәм Татар мәчете. Беренче карашка бу ике төшенчә янәшә торырга тиеш түгел кебек. Әмма тарих киресен раслый. Бер кайчан йокламый торган шәһәрнең иң беренче мәчетен нәкъ менә безнең кан кардәшләр Польша татарлары булдырган. Әле 1931 елда ук. Раил Митбаев барысын да сөйләргә әзер. Безнең көннәргә кадәр сакланган Нью-Йоркның иң беренче татар мәчете нәкъ менә шушында урнашкан инде. Нью-Йоркның Бруклин районында, адресы 106 Пауэрс урамы. Мәчет 1931 елда ачыла, ләкин бина үзе 19 гасыр азагында ук 1885 елда ук төзелгән һәм иң элек ул ширкәү буларак хезмәт иткән. Ә инде аннары 20 гасырның 30 еллар башында Нью-Йорк мөселманнары бергә җыела да әлеге бинаны сатып алып, ширкәүдән мәчет ясый. Һәм 1931 елдан бирле биредә мәчет эшли. Һәм иң беренче имам үзебезнең татар кешесе Хөсәен Рафиқов булган. Нью-Йоркның иң беренче мәчетен Польшадан күченеп килгән татарлар ача. 20 гасыр башында Нью-Йорк, Нью-Джерси, Коннектикут, Массачусетс штатларында аларның саны шактый зур була. Һәм 1907 елның 2 февралендә Америкада Литва татар җәмгыяте теркәлә. Беренче рәис булып Яхкуб Рафалович сайлана. Тарихтан мәгълүм ки, Литва, Польша җирләрендә татарлар 14 гасырдан бирле үк яшәгән. Дөрес, алар ана телен җуйган, ә менә татар исемнәрен һәм ислам динен саклап кала алган. Америкага күченгәч тә татарлар инглиз телен бик тиз өйрәнә һәм мондагы җәмгыятьтә тизрәк кабул ителер өчен полиция хезмәткәре, укытучы кебек хөрмәтле эшләргә урнаша. Татар җәмгыяте 1907 елда теркәлсә дә, мәчет 31 елда гына ачыла. Татарлар 20 ел дәвамында бинаны сатып алыр өчен акча җыя. I don't know if it was the first. I know it was the first that we ever experienced, that we ever came to. There may have been others that are no longer running. This is the oldest that we have that's still running. Безнең әңгәмәдәш Олеся Ракевич, аның дәвәниләре Америкага Польшадан 1930 елларда күченә. Олеся үзе Лонг-Айлендта туып үскән. Бала чактан бирле менә шушы мәчеткә йөргән. Хәзер җәмгыятьтә Литва татар җәмгыяте булып түгел, ә гади генә мөселман мәчете булып атала. Җәмгыятьтә 200 ләп кеше теркәлгән. Алар ел сайын акча җыеп, бинага киткән чыгымнарны каплый. Ә тагын елына берничә тапкыр җыела. Әлбәттә инде гаит намазларына. Ә көз көне тагын милли бию кичәсен оештыралар, яз көне пикникка чыгалар. Кызык, әмма Нью-Йорк сабантуена барып кайтканчы, Алиса бу милли бәйрәмебез турында бөтенләй ишетмәгән икән. Татарлыкны ул үзенчә аңлата. Well, we know the story of the Tatar people and how they came to spread around the world in a very, what's the word? I can't think of the word. But how they kind of came to be in very different places all around the world, and how they were kind of accepting of cultures that they kind of came to. So we know that, of that much, and we kind of know that as being our roots. A lot of people in this congregation have been here for a long time, have been in America, so they're an Americanized version of that and kind of take the same cultural history along with that. From what I understand,
I was born and raised here. From my history, I know that it means that I come from a very small background. There's not a lot of Tatar people. And it's not like, oh, I'm Italian, or, you know, I'm from Ireland, you know, I'm not. It's a very specific group of people who came and have traveled a great distance. And my grandmother used to say that that's why I can't sit still, because I'm Tatar and we travel a lot and I can't stay in one place for very long. You can find people all around the world. Like after the Second World War, my grandfathers all moved to different places, different countries that had an established culture set up. So my grandfather came here to Brooklyn. His brother went to Australia. His older brother went to Canada, and another brother went to, I want to say Malaysia. And it was like very diverse populations, and they all found a community to be part of, just because the Tatar people have kind of established themselves all over. Бу мәчеттә җомга намазлары моннан 20-25 ел элек туктаган булса кирәк. Сәбәбе гади. Кайчандыр нәкъ менә бу районда укмашып яшәгән татарлар тора-бара кем кайсы якка күченеп киткән. Тик Алисә киләчәктә мәчет тә, татар милли тормышы да җанланып китәр дигән өметтә. Быел алар милли ризыклар буенча дәресләр үткәрә башлаган. Халык кызыксына, һәр дәрес саен килгән кешеләрнең саны арта икән. Милли мәркәзебез Казан дип уйларга күнеккәнбез. Ә менә бу татарлар өчен Казан яңалык. Алисә аның турында Америка Татар ассоциациясе вәкилләре белән аралаша башлагач кына белгән икән. It's something that I want to, now that I'm learning more about it and learning that it's something that could be very fulfilling for me to know about, I do want to, like, I'm hungry to know more and meet more people and get, you know, see how the history is aligned with my personal family's history. Нью-Йоркның иң беренче мәчете булса кирәк, татар мәчете. Атлантика аръягында да безнең кешеләр югалып калмаган, диннәрен саклап, яңа тормышка аяк баскан. Раил Митбаев, Татарлар, Нью-Йорк. Бүгенгә менә шулар, иртәгә Илдар Кыямов, Болгар мәчете имам хатибы Марсель Сабиров белән әңгәмә корачак. Исән сау булыгыз.